Hayırlı gün isenmesiz. Yangılasır kanalında Kanun, Parlament, Cemiyet programısı. Onu min Feyruze Mecitova devlet saytından al baram. Aldağı 25 minutta atmanın siyasi, içtimai vakıgalarına toxtalarbız. Татарстанда президент программалары буенча зур төзелешләр киләчәктә дә дәвам итәчәк. Бу атнада Фәрит Мөхәммәтшин республика районнарына эш сәфәре барышында шулай дип белдерде. Авыллар, район үзәкләре, кече шәһәрләр күзгә күренеп үзгәрә. Хастаханәләр яңартыла, ишек аллары төзекләндерелә, ял итү өчен уңайлы парклар ясала. Медицинага килсәк, соңгы 10 ел эчендә 557 фельдшер-акушерлык пункты, 43 амбулатория үзәге төзелгән. Моңа быел төзелеп бетәчәк 42 ФАПта өстәлә. Республика авыллары буйлап 4 мобиль сырхауханәдә йөри әле. Хәзер иң мөһим эш хастаханәләргә табибларны эшкә җәлеп итү. Монда төп проблема яшь белгечләрне торак белән тәэмин итү. Бу нисбәттән Менделеевский үзәк хастаханәсе табиблары дәүләт сайтына хат язган. Гозерләрен бу атнада Фәрит Мөхәммәтшинга шәхсән җиткерделәр. Парламент рәисенең районнарга эш сәфәре барышында тагын нинди мәсьәләләр күтәрелә? Алга таба шул хакта. Что беспокоит? Менделеевский районы үзәк хастаханәсендә 1 ел элек республика программасы буенча сырхауханәне төзекләндергәннәр. Янәшәдә урнашкан балалар сырхауханәсендә дә ремонт. Эш 70%-ка төгәлләнгән. Хәзер ковид белән көрәшү өчен шартлар бар диләр. Сколько человек в день заболевает коронавирусом? На прошлой неделе было 4 человека, больше 4 не допускают. А вакцинация сколько процентов? На сегодняшний день 50%. Фәрит Мөхәммәтшин белән очрашуда табиблар яшь кадрларны җәлеп итү өчен торак мәсьәләсен шишәргә кирәк ди. Кече шәһәрләргә, районнарга эшкә килгән гомуми практика табибларына республика программасы нигезендә җыеп бирелә. Тик аңа тар белгечлек буенча эшләүчеләр дәгъва итә алмый, үзгәреш кертүне сорадылар. А вот мы хотели, чтобы его расширить, да. Давайте посмотрим. Быел 6 яшь табиб эшкә кайткан. Узган ел авыл табибы федераль программасы буенча 4 хезмәткәр 1 миллион сум грант ала. Мин үзем күрше шәһәрдән Алабугадан тоже менә шул грантны алдым. Кабул итеп, менә шулай эшли башладым. Хәзер Менделеевскийның үз архив бинасы да бар. Моңарчы документларны прокуратура бинасында саклыйлар. Тик анда кысан була. Бу бинага республика программасы буенча капиталь ремонт ясалган. Хәзер 20 000 дана документны саклау урыны бар. Чтобы любой формы предприятия, организации, учреждения в определенные сроки сдавали в архив вот эти исторические материалы. Это же история наша. История Менделеевская. Быел Менделеевскийда 13 ишек алды яңартыла. Шәһәрдә төзекләнә. Менә интернационалистлар бульвары, Үзәк мәйдан, Үзәк мәдәният сараенда районның уңышлары һәм максатлары турында сүз барды. Кече һәм урта бизнес үсештә, сәнәгать предприятиеләре эшли. Өстенлекле үсеш территорияләрендә 7 резидент бар. Быел 80 эш урыны булдырылган. Тагын 2 оешма белән килешү төзегәннәр. Социаль-икътисади үсеш рейтингында Менделеевский 4 баскычка күтәрелеп 16-нчы урында. Только на следующий год. Киләсе елга федераль үзәктән төрле проектлар өчен 700 миллион сум акча алачакбыз. Бу финанслар төзелеш өчен тотылачак. Моңа республика һәм җирле бюджет ярдәмен дә кушарга кирәк әле. Уртача хезмәт хакы 44 000 сум. Республика буенча караганда да югары. Социаль программаларны тормышка ашыру буенча Менделеевский иң алга киткән районнарның берсе ди Фәрит Мөхәммәтшин. В нашей республике по благоустройству дворов, дорог, тротуаров, строительству жилья. И надо сказать, что профессиональная команда, им удается защитить свои проекты. Быелгы корылык районда икмәк уңышына нык тәэсир ясый. Зыян күргән авыл хуҗалыгы оешмаларына терлек азыгы әзерләргә ярдәм итәргә кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Фермерлар һәм шәхси хуҗалыклар өчен республика программалары киләсе елга да гамәлдә булачак ди парламент рәисе. Халык белән очрашуда сугба этләр проблемасына да кагылдылар. Менә аларга аңлатырга тырыштым. Бу закон белән генә эшләнә торган эш түгел. Үзеңнең кешелеклегеңне күрсәтергә тиеш. Алган соң икән бер күчек эт иттереп үстергәнсең, аннары урамга чыгарып җибәреп, аны хуҗасыз калдырып, ашыртып, менә шулай иттерәләр, балаларны талыйлар дип әйттеләр. Без тагын бер җыелышы бу мәсьәләне үзебезнең профиль комитетта карарбыз. Казаныбыз белән дә бергәләп, Казан шәһәре белән ниндидер тәкъдимнәр тәкъдим итербез. Как настроение? Монысы Әлки районы, Юхмачы авылы халкының кәефе яхшы. Монда авыл үзидарәсе башкарма комитетына яңа бина ачалар. Җирлектә 1300 кеше яши. Димәк, шул кадәр кешегә яңа бинада хезмәт күрсәтәчәкләр. Аларны Фәрит Мөхәммәтшин котлый. Май аенда башлап, менә сентябрьнең уртасында ачып ибарабыз бу бинаны. Шундай үзәк булсын. Юхмачы авылы әллә качан кирәге бер яхшы исполком идарасы.
монда килеп, монда бергәләп фикергә килеп, халык белән татуына яшәп, эшләргә киләчәктә дә. Бу вакыйганы авыл җирлеге идарәсендә эшләүчеләр 20 ел көткән. Моңарчы күршедәге мелиорация оешмасының бер бүлмәсен арендалаганнар. Яңа бинаны республика программасы буенча төзиләр. 5 миллион сумга төшкән. Районда социаль корылмаларны сөкләндерү буенча зур эш бара ди район башлыгы. Построено, отремонтировано. 2015 елдан башлап районда 155 бина салынды. Я яңартылды бу мәктәпләр, ишек аллары, клублар, ФАП һәм башка корылмалар. Моның өчен республика бюджетыннан 1 миллиард 200 миллион сум акча алдык. Район үзәгендәге Березка балалар бакчасы 5 ел элек яңартылган. Монда хәзер 157 бала йөри. Телләр өйрәнәләр. Рус балалары татарча әкият сөйли, татарлар русча җырлый. Бакча төрле милләт балаларын татарчага өйрәтү буенча махсуслашкан. Республиканың иң яхшы билингваль балалар бакчасы исеменә лаек булалар. 2 тапкыр шундый грант оталар. Ребятки, вам интересно с этой книжечкой играть? Нравится. Урыс тәрбиячеләре дә татарча сөйләшәләр. Режим вакытларында сөйләшәләр. Йокларга яткызганда сөйләшәләр. Торгызганда алар белән татарча тырышалар сөйләшергә. Күп милләтле республикада балалар күп тел белергә тиеш диде Фәрит Мөхәммәтшин халык белән очрашуда. Парламент башлыгы районның уңышларын ассызыклады һәм аларның республика үсешенә зур өлеш кертүен билгеләп үтте. Татарстан в числе передовых субъектов Российской Федерации. Сегодня надо поддержать сельскохозяйственный сектор экономики и частный подворье. Кемдер доңыз тота, кемдер сыйыр тота, кемдер сарыгын тота, кемдер кәҗәсен тота. Гомер буе элегелектән килгән бит инде. Это наше с вами святое, а это значит мы обратим внимание к сельскому жителю нашей республики. Татарстан авылларында республика программалары тулы көчкә эшли. Бүген фельдшер, акушерлык пунктлары һәр җирлектә салынып беткән. Яңа программалар да булачак. Республика җитәкчелеге авылларны үстерүгә йөз тота. Үзебезнең авылыбызда гына телебез, гореф-гадәтләребез, киемебез, ризыгыбыз элегелектән ата-бабалардан килә торган яхшырак сакланып килә. Без аны күз алдында тотып, авылга игътибарны менә шулай арттырырга исәплибез. Авыл хуҗалыгы үсеше буенча Әлки районы 16нчы урында. Терлекчелектә дә максатлар зурдан. Агрохолдинглардан тыш шәхси хуҗалыкларга да өмет итәләр һәм дәүләттән ярдәм булачак дип ышандыралар. Казанда зур халыкара вакыйга Россия спорт мәмләкәте форумы ачылды. Башкалага 2000 ярым кунак килде. Спорт федерациясе җитәкчеләре, федераль һәм төбәк хакимияте органнары вәкилләре, танылган спортчылар. Аларны видеоэлемтә аша президент Владимир Путин сәламләде. Казан Экспода спортны үстерү хакында сүз бара. Форум мәйданнарыннан Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Казандагы форум ул зур күргәзмәдә. Монда йөзләгән стенд. Алар заманча спорт, инновацияләр, үсеш юлларын күрсәтә. Төбәкләр спорттагы казанышлары белән уртаклаша. Моңа кадәр булган һәм алда көткән уңышлар, моның өчен нәрсә эшләнә һәм ниләр эшләргә кирәк? Форумда җавап эзлиләр дә. Катнашучыларны сәламләп Владимир Путин бу вакыйганың нәкъ менә Татарстанда үтүенә гаҗәпләнергә кирәкми ди. Традиция проведения этого форума была заложена в 2009 году. Именно здесь, в Казани. В столице Татарстана, в республике, где любят спорт, уделяют приоритетное внимание развитию современной, самой передовой инфраструктуры. Строят не только уникальные стадионы и комплексы, но и доступные, удобные объекты для спортивных занятий на селе, в школах и вузах, во дворах. Форум барышында илнең 13 төбәгендә 16 спорт сарайын кулланышка тапшырдылар. Чечня, Удмуртия, Ярославль өлкәсе, Красноярск крае һәм башкалар телекүпер аша элемтәдә. Тантананы видеоэлемтә аша Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко ача. Все объекты спорта. Бүген ачылган барлык объектлар илдә спорт тармагының үсештә булуына ачык мисал. Россия хөкүмәте спорт комплексларын булдыру өчен алга таба да дәвам итәчәк. Шул исәптән кечкенә торак пунктларда да ел ахырына кадәр илдә тагын 70 спорт корылмасы кулланышка тапшырылачак. Бүген ачылган объектлар демография илкүләм проекты буенча төзелә. Татарстанда бер юлы 2 объект сафка кертелде. Күкмарада универсаль спорт залы, Казанда физкультура сәламәтләндерү комплексы. За все это время работы программы в Татарстане появилось 12 объектов. Мы благодарим федеральное правительство за поддержку и
надеемся, что эта программа будет дальше продолжена. Бүген ачылган курылмаларда 5000-нән артык яшүсмер шөгыльләнә алачак. Россия халкының 70% даими рәвештә спорт белән шөгыльләнергә тиеш. Бу 2030 елга куелган бурыч. Вопросы, связанные с подготовкой кадров. Кадрлар әзерләү балалар һәм яшүсмерләр арасында масса күләм профессиональ спортны үстерү, олимпия хәрәкәтен җәелдерү. Буларның барысы хакында пленар утырышта сөйләшәчәкбез. Сессия түгәрәк өстәлләр барышында фикер алышабыз. Илдә спортны үстерү белән беррәттән Россия бу форумда халыкара мәсьәләләрне дә күтәрә. На форуме там очень много... Форумда халыкара мәсьәләләр күп, без аларны федерация җитәкчеләре белән хәл итәбез. Допинг мәсьәләләре, ярышларның форматы үзгәрү, спортның яңа төрләрен үстерү. Бу мәсьәләдә халыкара элемтәләрнең булуы мөһим. Соңгы 5 елда Россия 200ләп халыкара спорт чарасы уздырган. Киләсе 3 елда тагын 50 зур бәйге көтелә. 2023 елда Казанда узачак махсус олимпиада үзенчәлекле булачак. Андый ярышларның илдә үткәрелгәне юк иде әле. Казан гомумән үзен спорт башкаласы буларак танытырга өлгерде инде. Благодаря развитой спортивной инфраструктуре с современным технологическим оборудованием в республике созданы комфортные условия как для спортсменов, так и для любителей и болельщиков. Кунаклар Татарстанда спортка булган мөнәсәбәтне аерым билгеләп үтә. Я в восторге. Мин сокланам, пандемия сәбәпле Татарстанга сирәк килә башладым. Әмма республика илнең спорт буенча иң алдынгы төбәге дип ышанып әйтә алам. Яхшы инфраструктура да булдырылган. Казанда спортны яраталар, безгә сәламәт буын кирәк икәнен аңлыйлар. Казан булдыра, үрнәк күрсәтә, ничек физкультура һәм спортны үстерү кирәклеген. Татарстан форумда республиканың мәктәп волейбол лигасы проектын тәкъдим итте. Бездә барлыкка килгән проект хәзер Россия төбәкләренә чыга. Аны тагын 10 шәһәрдә уздырырга җыеналар. Инде киләчәктә бөтен Россиядә, мәктәпләрдә, бөек уку йортларында яшьләребез волейбол белән шөгыльләнеп, бу активны патриотизмларын, спорт белән сәламәтлеген ныгыту мәсьәләләрен алда күз алдында тотып, ул менә шулай тирәнгә җәелер дип ышаныбыз бик зур. Форумда Мой спорт дип аталган цифрлы кушымтаны тәкъдим иттеләр. Ул спорт мәктәпләрендә укучылар өчен. Спортны үстерү өчен медиа технологияләрнең дә әһәмиятен билгеләп үтәләр. Спорттан кино дөньясына. Бу атнада Казанда 17нче тапкыр халыкара мөселман киносы фестивале ачылды. Кызыл киләмнән Россия киносының танылган артистлары, сценарий авторлары, режиссерлар үтә. Быел оештыручылар фестивальдә катнашырга 45 илдән 584 фильм терки. Милли кинога бүген ихтыяҗ бармы? Төбәкләрдә төшерелгән фильмнар тамашачыларга ничек җиткерелә? Шундый темаларга фестивальнең пленар утырышында сөйләштеләр. Монда беренче тапкыр кино базары оештырылды. Бу төбәкләрдә кино төшерүчеләр, аны сатып алучылар, прокатка чыгаручыларның очрашып, үзара сөйләшү урыны иде. Ни өчен төбәктә төшерелгән картина зур прокатка чыга алмый диярлек? Бу фильмнарның сыйфаты белән бәйлеме, реклама җитмиме, әллә башка сәбәпләре бармы? Белгечләр фикерен Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Казан дәүләт мәдәният институты фестиваль кунакларын татар көйләре белән каршылыйлар. Шушында ук милли сувенирлар саталар. Төбәкләрдә кино төшерүчеләр үз продукциясын тәкъдим итә. Мөселман киносы фестивале кысаларында быел беренче тапкыр кино базар дип атыйк инде менә шушындый очрашулар мәйдан эшли. Биредә төбәкләрдә киноны ясаучы һәм җитештерүчеләр белән әлеге фильмнарны сатып алучы һәм тамашачыларга җиткерүчеләр бер-берләрен таба. Мой фильм называется «Будьте же счастливы». Әлеге фильмда фестивальдә һәм конкурстан тыш катнашучы тагын 100 картинада мәдәниятләр, яхшылык, мәңгелек кыйммәтләр хакында дип белгечләр. Төбәкләрдә җитештерелә торганнарының үзенчәлеге бар. Наши местные фильмы, они рассчитаны на определенную аудиторию. Безнең фильмнар билгеле бер аудитория өчен генә төшерелә. Фильм карарга балачактан өйрәтергә кирәк. Хәзер беркемнең дә фильмның мәгънәсе турында уйлап утырасы килми. Күңел ачасы тиз арада кино карап ләззәтләнәсе килә. Шуңа кино индустриясе шундый акча эшләүгә юнәлтелгәндә. Ә бездәге кино коммерцияны күздә тотмый. Җирле кино җитештерүчеләр үз алдына Голливуд фильмнары белән ярышу максатын куймый диләр. Моның өчен финанс мөмкинлекләр юк. Әмма безнең моны башкорт, татар фильмнар булырга тиеш, чөнки ул безнең халкыбызның националь культура, историк дигәндә әйтергә тиешле, һәм дә безнең яшьләргә турып калырга тиеш бу фильмдер. Икенчедән белгечләр мәсьәләсен атыйлар. Казан мәдәният институтында операторлар, тавыш режиссерлары, режиссерлар әзерләнә, әмма драматургия җитми диләр. Кино өчен язылган сценарийлар. Менә андый белгечләр күп түгел. Аларны өйрәтергә кирәк. Мәскәүдә, Санкт-Петербургта дип уйлыйм, чөнки менә монда
бу һөнәрне бирерлек әле укытучылар да җитәрлек түгел. Кино төшерүчеләрне борчыган тагын бер мәсьәлә фильмнарның теле. Нигездә кино милли телдә төшерелгән булса да, аудиторияны арттыру өчен аны рус теленә тәрҗемә итәләр, яисә субтитрлар бирелә. Булай эшләү кирәкме? Шул рәвешле тамашачы санын арттырып буламы? Яисә тавышларны тәрҗемә итеп бирү киноның асылын җуямы? Когда мы выпускали «Водяную» в прокат, Безнең «Водяная» фильмы рус телендәге татар әкияте, тик аның бер өлеше татар телендә. Россиядә прокатка чыгарганда кинотеатрлар монда татарча сөйләшүләр булай булмый диделәр. Шуңа күрә ул өлештә синхронлы тәрҗемә. Фильм чит илләргә прокатка җибәрелер алдыннан андагы прокат оешмалары тәрҗемәсез калдыруны сорый. Тенденция, которая сейчас в прокате. Фильмны төшергән телдә субтитрлар белән күрсәтү Россиядә әле популяр түгел. Тамашачыны моңа өйрәтергә кирәк. Я всегда поражаюсь опыту других стран, да, где Чит илләрдә яшәүчеләрнең киноны төшерелгән телдә яратып карауына сокланам. Субтитрлар белән карау алар өчен табигый хәл. Күп фестивальләрдә шулай. Бу да бик кирәк әйбер. 100% фильмов, все, которые мы закупаем, мы выпускаем как субтитрами, так и дублируем. Без сатып алган фильмнарның барысында субтитрлар белән дә бирәбез, тәрҗемә белән дә. Әйтик, бер популяр чит ил фильмын Россиянең 180 кинотеатры үз тавышында калдыруны сорадылар. Мөселман кинофестивале 10 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу атнада дәүләт сайты депутатлар тормышы, республикадагы сәяси иҗтимагый вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә парламент көндәлеге. Казанда Үзбәкстан Республикасы мәдәнияте көннәре үтте. Халыклар дуслыгы йортында бу уңайдан концерт оештырдылар. Үзбәк диаспорасы Татарстанда иң зурысы санала. Бездә әлеге милләтнең 15 меңнән артык вәкиле яши. Бәйрәмгә килгән кунакларны милли ризыклар белән каршылдылар. Бай күргәзмә оештырылган иде. Үзебезнең туган күп милләтле гаиләбездә аерым урын тотып, матур гына хезмәт итеп, эшләп, тату яшисез. Һәм әйтәсем килә, киләчәктә дә шулай булсын. Рәхмәт сезгә. Бәйрәм белән сезне. Россия Дәүләт Думасына сайлауның Татарстанда ничек узуын күзәтүчеләр үз эшен 16 сентябрьдә ук башлаячак. Бу көнне участокларда видео күзәтү системасын сынап карарга җыеналар. Әлеге хәбәрне республиканың иҗтимагый палатасында әйттеләр. Биредә хәзер күзәтүчеләрне укыталар. Быелгы сайлау кампаниясе пандемия шартларында узганлыктан аның шикләүләре бар. Әйтик, бер генә тапкыр файдаланып була торган каләмнәр әзерләнгән. Тавыш бирү кабинасы пәрдә белән капланмаячак. Күзәтүчеләргә барлык шартларның үтәләме юкмы икәнен тикшерү җиңелрәк булсын өчен Алтын стандарт дигән махсус китапчыклар нәшер ителгән. Һәр канунның маддәсе ничек тормышка ашырыла, нинди тәртип саклана, нинди хукуклары кешеләрнең сайлауга килгән кешеләрнең хукуклары ничек избатлана бу участокта. Шуларны күзәтеп барыр өчен аларның шушындый алтын стандарт исемле документлары бар. Бу атнада Казанда эшлекле хатын-кызлар форумы узды. Анда катнашучыларның географиясе гаять киң. Мәскәүдән Сахалинга кадәр Россиянең төрле төбәкләреннән 350 хатын-кыз килде. Һәрберсе үз өлкәсендә уңышка ирешкән. Эшкуарлар, җәмәгать эшлеклеләре, җитәкчеләр. Бу форум алар өчен тәҗрибә уртаклашу һәм яңа бизнес-партнерлар табу урыны. Бу чара быел 6нчы тапкыр узды. Темасы һәркемгә ошады. Эш күңелгә хуш килсен, рәхәтләнеп эшләнсен өчен нинди алымнар кулланырга. Шул турыда сүз барды. Мы сегодня пригласили спикеров, ведущих со всей страны, что способствует личному, мощному развитию. Для женщин всегда очень важно встречаться, общаться между собой, задавать свои вопросы, отвечать на эти вопросы, находить какие-то решения. Казанга илнең 30 төбәгеннән егет-кызлар да җыелачак әле. 17 сентябрьдән 18-нә кадәр башкалада татар яшьләре көннәре үтә. Инде 31 ел дәвамында Идел яшьләр лагере аларның танышу, тәҗрибә уртаклашу мәйданы булып тора. Элекеге еллар белән чагыштырганда хәзер яшьләрне лидерлык мәсьәләләре, эшкуарлык һәм шәхси үсеш темасы кызыксындыра ди оештыручылар. Лагерьда егет-кызлар күңел ачу программалары һәм мастер-классларда гына катнашып калмыйча, үзләренең проектларын тәкъдим итәчәк. Аеруча уңышлы дип табылганнарына грант бирү мәсьәләсе дә карала. Татар яшьләре көннәрендә Россия төбәкләреннән тыш Татарстан районнарыннан да егет-кызларны көтәләр. Ә менә чит ил вәкилләренең әлегә килү мөмкинлеге юк. Бетсен инде бу пандемиялар. Без һәр вакытта да читтәге татар яшьләрендә чакырга әзер генә түгел, ул кирәк тә. Һәм гомумән ул шулай да. Ул бит безнең гомер буена бөтен дөнья татар яшьләре
көннәре дип башланган чаралар иде. Ләкин менә бу ситуациядә без читтән китерә алмыйбыз әлегә кадәр. Иске Чүпрәледә 4 ятим бала яңа фатир ачкычлары алды. Дементьев урамында урнашкан йортны ятим балаларны торак белән тәэмин итү программасы буенча дәүләт торак фонды төзи. Фатирларда яшәү өчен бөтен уңайлыклар бар. Җылылык үткәрелгән, счетчиклар, янгын турында кисәтү җайланмалары урнаштырылган, ремонт ясалган. 125 квадрат метрлы йортта һәр ятимгә 30 квадрат метрдан артык мәйдан туры килә. Татарстан президенты йөкләмәсе буенча бушлай торак белән быел республикада 636 ятимне тәэмин итәргә тиешләр. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе тавыш бирү өчен бюллетеннәрне территория комиссияләренә тарата башлады. Быел алар партияләр исемлеге буенча 2 миллион 934 мең 500 дананы тәшкил итә. Шуның кадәр үк бюллетень бер мандатлы округлар буенча бастырылган. Бу эшне үзәк сайлау комиссиясе җитәкчелеге даими контрольдә тота. Районнарга бюллетеннәр сак астында озатылачак. Әлегә алар 65 территория сайлау комиссиясенә җибәрелә. 15 сентябрьгә кадәр 2810 участок комиссиясенә китерәчәкләр. Бу атнада Казанда Татарстанның халык язучысы Гәрәй Рәхимне соңгы юлга озаттылар. Язучы, шагыйрь генә түгел, драматург, тәрҗемәче, сүзлекләр төзүче, җәмәгать, дәүләт эшлеклесе дә иде ул. 20 елга якын гомерен Дәүләт Советы комитетында тел, мәдәният, милли мәсьәләләр буенча референт вазифасында эшли. Гәрәй Рәхим иҗатының башлангыч чорында укучылар ихтирамын казана. Татар әдәбиятының классигына әйләнә. Әдип турында истәлекләр безнең репортажда. Гәрәй Рәхимне соңгы юлга озатырга каләмдәшләре, хезмәттәшләре, аны хөрмәт иткән дуслары, иҗатын яратучылар килгән. Барысы да мәрхүмне тормышны сөюче, яшәү көче бирүче, ихлас кеше дип искә ала. Тукай бит заманында әйткән, мин куеп куйган шагыйрь генә түгел, җәмәгать эшлеклесе һәм дипломат тәлә дип. Менә безнең бу сүзләр инде турыдан-туры Гәрәй Рәхимне Тукайыбыз белән чагыштыру булмаса да, ул аның җисеменә, аның исеменә, аның гамәленә туры килә торган сүзләр бу. 50 елдан артык иҗат итеп, Гәрәй Рәхим халкыбызның ихлас мәхәббәтен яулаган әдип. Үзе керәшен Григорий Родионов, әмма иҗат тәхәллүсе буларак ул Гәрәй Рәхим исемен ала. Аңа шагыйрь Хәсән Туфан шулай киңәш итә. Менә ди, синең ди шигырьләреңдә бер мәлендә китап булып басылып чыгачак ди, мин аңар ышанам ди. Әгәр дә китап булып басылып чыкканда, китапның тышында аның авторы Григорий Родионов дип куелган булса ди, бу китапны ди татар укучылары русчадан тәрҗемә дип уйларлар ди. Ләкин ди чын татар шагыйры булу өчен тәрҗемә белән чын татар шагыйры булып булмый ди. Язучы, шагыйрь, сценарийлар остасы булудан тыш Гәрәй Рәхим татар балалар поэзиясе антологиясын төзүдә катнаша. Татар поэзиясе антологиясын төзи. Рус телендә чыккан әдәби энциклопедик сүзлекнең татар-башкорт өлешләренең авторы булып тора. 17 ел буе Дәүләт Советының мәдәният һәм милли мәсьәләләр комитеты аппаратында эшләгән. Аның ярдәме белән без мәгариф турындагы законны да әзерләдек, кабул иттек. Аның ярдәме белән мәдәният турындагы законны да, милли мәсьәләләргә кагылган законнарны, телгә кагылган мәсьәләләрне һәммәсендә әдәбият, сәнгать, мәдәният, милли мәсьәләләргә, мәгарифкә кагылган бөтен законнар аның ярдәме белән эшләнде. Ул бер вакытта да үзем мин керәш дип кычкырып йөрмәде бит. Мин татар дип кычкырып йөрде. Ул шуңа күрә безгә барыбер якын иде. Менә татарлыкны яклады. Татар бердән булырга тиеш. Без мишәрләргә, керәшеннәргә, типтәрләргә бүленергә тиеш түгел диде. Ул шуның белән минем өчен ул ягы белән дә кадерле. Ул да җиңел гомер кичерде дип әйтеп булмый. Ләкин ул кешеләр арасында кайгысын да йотып, шат күңелле булып, кешеләргә яшәү дәрте өсти торган кеше иде. Ул безнең бик озак еллар татар милләте исән калган вакытта аның иҗаты да безнең татар халкының күңелендә булыр дип өметләнәм. Бәхил булыр Гәрәй абый. Гәрәй Рәхим быелның июлендә үзенең 80 яшьлегенә керәшен дәмәкләре, мәзәкләре исемле китап чыгарды. Ул шул уңайдан безнең тапшыруга интервью бирде. Бар фикер уйлары халкы һәм аның язмышы турында иде. Татарның ислам динендәге татар белән христиан динендәге керәшеннәрнең арасында туган тел бердән-бер. Аларның туган телләре бер. Һәм аларның әлбәттә Идел буенда яшәгән башка халыклар белән уртаклыклары телдә генә түгел әле, яшәү рәвешендә дә чагыла. Аның әсәрләре инглиз, немец, поляк, монгол, венгр, төрек, украин, казак телләренә тәрҗемә ителә.
Киләчәк буын өчен бай мирас булып тора. Ул исән чагында ук иң халыкчан язучыларның берсе булып танылды. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.